Ошо көндәрдә Магнитогорск калаһында яшәүче безнең кадерле агайыбыз, кайнагабыз, олатайыбыз Буранбаев Илһам Илдус улы матур гомер байрамын 65 яшьлек юбилеен каршылай. Илһам Илдус улы 1957 елның 3 июнендә Баймак районы 2 Ыткыл авылында беренче бала булып дөньяга килә. Туган авылында 8 класста тамамлагач Сибай педучилищеһында укый. 8 балалы ишле гаиләле агайыбызга бар тормыш йөген үз иңенә алырга туры килде. Кусты һеңләренә ул һәр сак өлге булды. Укуды тамамлагач Илһам Илдус улы Бөрьян районы мәктәбендә укытучы булып эшләй. Һоңыннан әрмелә хезмәт итеп кайта. Артабанғы 40 ел гомерен ул магнит металлургия комбинатына багышлап, хаклы ялга сыкканчы лаеклы хезмәт юлын үтте. Бүген безнең кадерлебез, еңгәебез, инәебез Фәния Рәхимиян кызы менән 40 елдан ашу иңгә иң тәрәшеп гомер итәләр. Тормыш йөген бергә тартканга ла уларның дөньялары етеш, котлы. Әгәр агайыбыз безнең искиткеч талапсан, улы йөрәкле шул тиклем итәгатьле булһа, еңгәебез акыллы һәм сабыр катын кыз. Авыр вакытларда ла бирешмәй, көчле рухлы булып кала белүне. Һәр сак дөрес карарга бул итеп, агайыбыз өчен ысын мәгънәһендә терәк таяныс, ышаныслы тормыш иптәше булып, балалар алдында һәр сак атай абруен күтәреп яшәүенә хокланабыз һәм горурланабыз. Буранбаевтар 2 ул үстереп, уларга яхшы тәрбия бирде. Бүген инде Азали исемле янсәрдәре höйüp куаналар. Улдары Динар менән Азамат икеһеле аталары юлын хайлап комбинатта хезмәт итәләр. Тормыш иптәшләре Айгөл һәм Лейза килендәре менән матур тормыш кургандары. Агайыбыз, олатайыбыз Буранбаев Илһам Илдус улы кәрәк сакта еддиле, кәрәк сакта көләс һәм оптимиста. Бер вакытта ла төшенкелеккә бирелеп, бошынып йөргән күрмәссең. Әйткәндәй, нәселебездә иң өлкән кеше буларак шәҗәрә агасын карау, тамырдарды барлау, иркә алу, ягъни тормыш тәҗрибәһен киләһе буынга өйрәтүдә төп бурысы дип һанай ул бүген. Кадерле агайыбыз, олатайыбыз, тормышты яратып, авырмай, хәзланмай, кайгы-хәсрәт күрмәй, балаларыңның, янсәрдәреңнең күңел ялыһын тоеп, уларга терәк таяныс булып, еңгәебез, инәебез белән кадер хөрмәттә яшәүегезне теләйбез. Матур байрамың алдагы елдарга ла көз, дәрт, куәт өстәһен. Һәр вакыт шулай көчле рухлы, үткер карашлы, игътибарлы, сабыр холклы булып калуыңды теләйбез. Һин ысын мәгънәһендә дөньябызның коты, уты һәм тоткаһы. Иң изге теләктәр менән гаиләң, бер тугандарың һәм уларның балалары. Seskeler kevip var yava, hatırlatıp yemli may gitsin, muyan seske atkan tuğayda, yürgenini gike onur gitsin, muyan seske atkan tuğayda, yürgenini gike onur gitsin. Ayırıldı türlü yaptarığa, şunayda irkemegelikte, alıştırmam onu yattarığa.